Карурманда аппак җилләр исә. Алар тавышында без исән. Аның моңсу ярсу шигырьләре күңел үзәгенә үк үтеп керә сыман. Яр Чаллыда яшәүче шагыйрә Лилия Гыйбадуллинаның һәр яңа җыентыгын халык зарыгып көтеп ала. Шуңа күрә дә аның язучылар бәйгесендә 3 шигырь, поэма һәм балалар иҗаты номинацияләрендә җиңүе табигый хәл. Үзем өчен, үземне җиңеп, күңелемне җиңеп, бик авырлык белән кабул итәм мин бу җиңүләрне. Чынлап та көтелмәгәнчә булды. Татар әдәбияты өчен зур көтелмәгән вакыйга. 1 ел эчендә ул 1000 әсәргә байыган. Шулар арасында ниндиләре генә юк. Чәчмәде, тезмәде, күләмле дә, кыска да президент каршындагы татар телен үстерү комиссиясе уздырган ябык әдәби бәйгегә драмадан башка бөтен жанр әсәрләре дә килгән. Иң мул уңыш поэзиядә. Балалар һәм яшүсмерләр әдәбияты киресенчә яңа заманча әсәрләргә кытлык кичерә икән. Dünyada popüler olan komiks mesela жанры ул бит инде бик менә чагыштырмача аз килде инде һәм сыйфатлары да шактый түбән иде. Прозага килгәндә аларның күп язылуы комиссия әгъзаларын берникадәр шатландырган. Ләкин шул ук вакытта эчтәлеге ягыннан сай һәм камил булмаган әсәрләр аларны укып чыккан әдипләрнең күңелен бераз көендергән иде. Вакыйганы сөйләп чыгу. Шуны ашады, шуны исте, шуны күрде, шунда ятып йоклады гына шундый. Кешеләрнең сөйләшеп, үзара теге халык фигылен ашу, кешенең дөнья карашын ашу дигән әйбер менә юк. Бәйгегә килгән 15 романның барысында ирләр язган икән. Җиңүчеләр арасында каләм шарлаган журналистлар Әлмәттән Раул Сабыр, Казаннан Фирдус Гыймалдинов. Беренче урынны жюри әгъзалары бер тавыштан Әлиф Кирмән тәхәллүсе белән язылган романга бирәләр. Ул драматург, язучы Зөлфәт Хаким әсәре булып чыга. Фикерләрнең берсе анда менә ул теге вакыт турында ул. 1 сәгатьтә ничә мизгел бар. Теге әйтәләр бит вопрос пространства и времени ул бит хәл ителмәгән бит бүгенге көнгә кадәр. Соңгы 30-40 ел эчендә татар әдәбияты гына түгел, гомумән милли телдә язылган әдәбият зур үзгәрешләр кичерде. Бүген иҗат кешесе, мәсәлән, менә бу киштәгә эләгер өчен язучы гына түгел, иганәче дә, продюсер да булырга тиеш. Ләкин язучылар үз китапларын бастырырга дип акча эзләгән вакытта милли әдәбият үз укучыларыннан мәхрүм кала. Бу бәйгедә җиңгән барлык әсәрләр беренче чиратта Казан утлары журналында дөнья күрәчәк. Киләчәктә аерым китаплар булып басылуы да ихтимал. Илзирә Юзаева, Константин Бушуев, Яңа гасыр каналы.